Мислим жиңөкүнүн зурлап белгилеп өтөйдү. Яшар мешлер парады Өлүмсүз полк үзүшчәннәр концерты белән ветераннарны мул табын артында хөрмәтләп. Жиңүнең 75 еллыгы үзгә шартларда үтте. Өлүмсүз полк акциясына да мөслимлеләр онлайн форматта кушылды. Жеңү бәйрәмнәрен каршы ала идек. Шул кадәр тантаналы төстә. Урамнарда иң башта ветераннар үтә иде, мәктәп балалары, эшчеләр, учреждение эшчеләре. Ура кычкыртып, һәммәсенә шушлай кулларына флаглар тотып, транспарантлар тотып үтә торган идек. Шул кадәр матур, күңелле үтә иде бәйрәмнәр. Искиткеч. Коронавируска бәйле масса күләм чаралар уздыру тыйыла. Район җитәкчелеге илебезгә җиңү китергән райондашларыбыз истәлегенә венок салды. Район советы һәм башкарма комитеты хезмәткәрләре дә яу кырында ятып калучылар истәлегенә чәчәкләр салдылар. Зур югалтулар белән, зур авырлыклар белән шушы җиңүне яулаган Совет халкының әлбәттә бу зур бәйрәме. Һәм инде мин барыбызны да шушы бәйрәм белән тәбриклисем килә. Мөслимнән 8 меңнән артык батыр егет һәм кызлар китеп, ни кызганыч 5 меңнән артык кайта алмаган. Кайтканнары да яралы булып, авыр җирлеккә кайтып, зур хезмәт куйган кешеләрбез. Әлбәттә без аларга рәхмәтле булырга тиеш. Бу көнне ничек түзеп өйдә ятмак кирәк? Җиңү көнен истә тотып, мемориал комплекска килгән өлкәннәрнең һәр кайсыннан шушы фикерне ишеттек. Безнең семьяда 5 кеше сугышка чыгып китеп, аларның берсе генә исән кайтты. Ул минем әтием. Менә ул сугыштан кайтып, колхоз эшендә эшләп, без аны монда җирләдек. Без аны Күбәк авылы зияратында җирләдек мин ПМКда эшләгән вакытта. Менә бу көн нәрсә генә булмасын, аягында йөргән кеше, сулыш алган кеше өчен бу зур бәйрәм. Газиз әткәем Латипов Габдулхак Латипова сугышта катнашып, госпитальдә җәрәхәтләнгәннән соң 1 ел госпитальдә ятып, кире авылга кайтып өретеп ябыштыручы, тегермәнче һәм тимерче вазифаларын башкарып, шул үзенең туган авылында яшәде. Һәм кадерле кайнатам Галимов Шәйх Галим улы шулай ук 1943 елга кадәр фронтта сугышканнан соң каты җәрәхәтләнеп, аяклары бөгелми башлагачтан авылга кайтып, колхоз рәисе, учетчик һәм завхоз вазифаларын башкарды. Җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан төзелгән Батырлар йорты да соңрак ачылачак. Тантаналы төстә билгеләп үтмәсәк тә илебезгә азатлыкның нәрсә бәрабәренә ничек яулап алынуын яхшы хәтерлибез. Батырларның даны мәңгелек. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Муслим телевидениесе.